Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Аллаһ Тәгалә Нур сүрәсенең 31 аятендә әйтә: وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبغولتهن أو آبائهن أو آباء بغولتهن أو أبنائهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Шушы аятта Аллаһ Тәгалә әйтә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә һәм инде гомумән мөселманнарга: әйт мөэминә хатыннарга, алар карашларын читкә алсыннар, ягъни гөнаһ карашлардан, ярамаган әйберләргә караудан карашларын читкә алсыннар һәм үзләренең оят җирләрен гөнаһтан, зинадан сакласыннар һәм үзләренең зиннәтләрен, ягъни зиннәт тага торган җирләрен, күкрәкләрен, балтырларын, беләкләрен, терсәктән югары кулларын һичбер кемгә күрсәтмәсеннәр, мәгәр күренеп торган җирләрен генә, ягъни йөзләрен, йөзләрендә булган зиннәтләрен һәм кулларында булган зиннәтләрен, ягъни йөзек һәм балдаклары кебек әйбердән башкаларын ди. Һәм алар үзләренең яулыкларын күкрәкләре өстенә салсыннар. Ягъни күкрәкләрен озын яулыклары белән муеннарын, күкрәкләрен капласыннар, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Һәм күрсәтмәсеннәр үзләренең зиннәтләрен, ягъни күкрәкләрен, кулларын, беләзектән югары һәм дә балтырларын, мәгәр, ягъни зиннәт тага торган җирләрен, йөзе һәм кулларыннан башка, мәгәр үзләренең ирләренә генә һәм үзләренең аталарына һәм дә ирләренең аталарына, ягъни кайнаталарына, бияталарына күрсәтү ярый. Ягъни яулыксыз йөрү, күкрәк күренү, күкрәк күкрәктә булган бизәкләр, муенда булган бизәкләрне күрсәтү, күренүе, беләзекләр, терсәктән югары бизәкләр һәм шулай ук инде, ягъни кулда булган һәм дә балтырларны күрсәтү ярый ирләренә, аталарына, ирләренең аталарына, ягъни биаталары, кайнаталары янында ул зиннәтләр, бизәкләр күренергә мөмкин, рөхсәт ителә. Һәм дә үзләренең улларына, һәм дә ирләренең улларына, ягъни үги малайлары алдында ул зиннәтләр күренергә мөмкин. Һәм дә бер туган абый-энеләренә, һәм дә бер туган абый-энеләренең яки кыз туган яки кыз туганнарының малайларына, яки мөселман хатыннарына, яки үзенең кул астында булган кол кәнизәк хатыннарга, яки һичбер нинди хатыннарга да һиммәте булмаган, ягъни хатыннарга игътибар итмәгән, шәһвәте теләге булмаган ирләргә, ди, ягъни картлыгы, фани картлыгы сәбәпле, яки инде акылсызлыгы сәбәпле хатыннарда эше булмаган ирләр алдында, ди, күренсә ярый дигән. Һәм дә хатыннарны аера белми торган, хатыннарга игътибар итми торган балаларга, ягъни сабый балалар алдында хатын-кыз ул зиннәтләрен күрсәтә ала, гөнаһ юктыр. Һәм дә аякларын бер-берсенә сукмасын, кешеләр белсен өчен аның зиннәтләрен, ягъни гарәпләрдә инде җәһилият вакытында һәм хәзерге вакытта да алар инде һәм көньяк халыкларында болай да хатын-кызлар балтырларына да беләзек кебек алтын, көмеш әйберләр тагалар. Һәм инде элек җәһилият заманында китеп барганда ирләр игътибар итсен өчен шалтырамаса, алар инде аякларын аякка сугып, шушы бизәкләрен шалтырата торган булганнар, ирләр игътибар итсен өчен. Һәм Аллаһ Тәгалә тыйган аларны бу җәһилият гадәтләреннән. Һәм аякларын аякларга сукмасыннар, анда булган зиннәтләрен белгертер өчен. Һәм Аллаһ Тәгаләгә барыгыз да тәүбә кылыгыз, эй мөэминнәр, бәлки сез уңышка ирешерсез һәм котылырсыз дигән. Ягъни җәһилият заманында булган бу гадәтләрне җәһилият заманында мөшрикә хатыннар һәм инде гарәп хатыннары ул вакытта һәм хәзерге заманда инде бездәге дә хатыннар җәһилият гадәтләреннән санала, муенсаларын күрсәтү, муеннарын ачу, күкрәкләрендә булган бизәкләрен күрсәтеп йөрү урамда һәм шулай ук инде беләзектән югары булган кулларында булган кулларын күрсәтү һәм дә башларын, чәчләрен күрсәтү һәм дә балтырларын күрсәтү бу җәһилият гадәтләреннән һәм Аллаһ Тәгалә шушы Нур сүрәсендәге 31 аят белән мөэминә хатыннарга боера һәм шулай ук инде аларның ирләре гайрәтле булырга чакыра, ягъни сакларга тиеш үзләренең хатыннарын шушы әйберләрдән гайрәтләнергә тиеш. Ягъни хатыннары өчен башка ирләрдән гайрәтле булырга тиеш, башка ирләр күрмәсен өчен тырышырга тиеш. Хатыннарының, кызларының, кыз туганнарының муеннарын күрмәсеннәр, башларын, чәчләрен күрмәсеннәр, балтырларын һәм дә инде беләзектән югары, кул чугыннан югары кулларын күрмәсеннәр өчен ир кеше гайрәтле булырга тиеш. Аллаһ Тәгалә шушы аят белән аңлата. Һәм бу сыйфатлар хатын-кызларның маңгай чәчләрен күрсәтү, күкрәкләрен күрсәтү, андагы бизәкләрне, балтырларын һәм кулларын күрсәтү беләзектән югары җәһилият сыйфатларыннан һәм Аллаһ Тәгалә шушы аят белән тыйды мөэминә хатыннарны бу җирләрен күрсәтүдән. Әмма күренеп тора торган җирләр ди, ягъни йөзләре күренүдән, кул чуклары күренүдән һәм анда булган бизәкләр, балдак кебек, йөзек кебек әйберләр күренүдән Аллаһ Тәгалә тыймады. Әмма инде шулай ук шушы аятта Аллаһ Тәгалә хатын-кызга махрамнарын аңлатты, санап китте. Шулай иттереп, хатын-кызның махрамы санала, ягъни бергә бер калырга ярый торган, сөйләшергә ярый торган, бер-берсенә шәһвәтсез кагылырга ярый торган ирләрне һәм шулай ук, мәсәлән, хаҗ мәсьәләсендә хаҗга бергә бара алырдай ирләрне, махрамнарын никахланырга ярамый торган мәңгелек махрамнарын хатын-кызга аңлатты һәм алар алдында хатын-кыз яулыксыз йөри ала, күкрәге күренсә дә гөнаһ юк, әмма корсагы, аркасы һәм кендектән алып тезгә хәтле җирләре алар алдында да күренмәскә тиеш иреннән башка. Иреннән башка махрамнары алдында да корсагы, аркасы һәм дә кендектән алып тезгә хәтле җирләре һәрвакыт капланган булырга тиеш. Һәм Аллаһ Тәгалә санап китте шушы махрам ирләрне. Алар шулай иттереп хатын-кызның атасы, иренең атасы, хәтта иреннән аерылса да, иренең атасы, биатасы аңа махрам булып кала. Һәм дә үги малайлары, иренең малайлары, иреннән аерылса да, иренең малайлары аңа үги малайлар булып кала һәм алар махрамнар санала. Мәсәлән, хаҗга алар белән бара ала, иреннән аерылса да, үги малайлары белән, мәсәлән. Һәм бер туганнары, абый энеләре, бер туган абый энеләренең малайлары һәм оныклар шунда ук керә инде, ягъни аска таба. Һәм шулай ук бер туган кыз туганнарының малайлары хатын-кызга махрам була. Менә шушы ирләр. Монда инде икесе генә искә алынмаган. Атасының ир туганнары һәм анасының ир туганнары. Алар шулай ук махрам санала, ләкин монда искә алынмаган. Алар алдында зиннәтләрегезне ачсагыз да ярый димәгән. Ни өчен дигәндә, галимнәр аңлаталар инде, ике туган нарына хатын-кыз никахлана ала. Шул сәбәпле атасының бер туган абый энеләре һәм анасының бер туган абый энеләре үзләренең малайларына бу хатын-кызның сыйфатлап бирмәсеннәр өчен, ул шундый-шундый дип сөйләмәсеннәр өчен, инде бу аятта алар искә алынмаган. Махрам булсалар да, атасының ир туганнары һәм анасының ир туганнары янында хатын-кызга шулай ук капланып йөрү яхшырак дип галимнәр әйтәләр. Алар махрам саналсалар да, чөнки аларның малайларына ул хатын-кыз никахлана ала. Шуңа күрә дә бу хатын-кыз шундый-шундый дип малайларына сөйләмәсен өчен алар алдында да капланып йөрү хатын-кызның хәерлерәк. Бу аятның иңү сәбәбе турында инде сахаба хатыннардан берсе Әсмә бинте Мәрфәт дигән радиаллаһу анха Бәну Харифә кабиләсенең җирендә булган инде. Аны күрергә дип, ул кабиләдәге хатын-кызлар аның янына килгәннәр. Һәм аларның инде маңгай чәчләре ачык булган, маңгайлары ачык булган һәм дә түшләре ачык булган. Аның янына килгәндә инде шушы зиннәтләрен, алтын-көмешләрен асып, маңгайларына, муеннарына, күкрәкләренә, балтырларындагы һәм дә инде аларның шулай ук инде терсәктән югары тагып йөргәннәр һәм хәзер дә тагып йөриләр. Терсәктән югары бизәкләре. Шуларны күрсәтер өчен инде алар шул җирләрен ачык булган. Һәм шуннан соң бу сахаба хатын әйткән инде: "Ма акбаху залика, нинди кабахәт эш, нинди ямьсез эш бу" дип әйткән. Аларны күреп инде. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә шушы Нур сүрәсендәге 31 аятны иңдергән. Ягъни кемнәр алдында аларга бизәкләрен, зиннәтләрен күрсәтү ярый, кемнәр алдында ярамый һәм мәхрәмнәрне Аллаһ Тәгалә санап чыккан. Шушы аят иңгәннән соң, ягъни сахаба хатыннары белән хәзерге замандагы мөселман хатыннарының аермасы, ягъни сезнең безнең дип әйтсәк тә була инде. Хатын-кыз бит инде ир кеше аның өчен җаваплы, үзенең хатыны өчен дә, үзенең кызлары, оныклары өчен дә, кыз балалар һәм шулай ук үзенең кыз туганнары, апа сеңелләре өчен дә һәм дә инде ике туган сеңелләре өчен дә җаваплы. Бер туганнарының кызлары өчен дә һәм аларга аңлатырга тиеш. Хәзерге, мәсәлән, мөселман ирләре белән аларның хатын-кыз туганнары һәм элекке замандагы сахабәләр вакытындагы аермасы турында бер хәдис китерәбез. Гайшә анабыздан радаллаһу анһа Әбу Хатим китерә бу хәдис, Ибн Әбу Хатим китерә бу хәдисне София бинте Шәйбәдән ул әйтте ди. Без Гайшә анабыз янында утыра идек һәм Курайш хатыннарының өстенлекләрен искә ала идек ди. Ягъни Курайш кабиләсе бит инде болай да гарәпләр арасында фазиләтле нәсел санала һәм шулай ук инде Курайш гарәпләрнең Курайш кабиләсендәге хатыннар да Мәккә хатыннары башка хатыннардан өстенлекле, фазиләтле булганнар. Нәселе буенча да һәм үзләрен үзләре тотышы буенча да. Ягъни мәһабәт тотканнар үзләрен һәм бозыклыктан ераграк булганнар. Шулар турында искә алгач, Гайшә анабыз әйтте ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең хатыны бит инде. Әлбәттә, аларның өстенлекләре, фазиләтләре зур диде. Шуннан соң әйтте, ә мин ди, валлаһи, ансарларның хатыннарыннан да яхшыракларны күргәнем булмады Аллаһ Тәгаләнең китабына ышанулары буенча һәм Аллаһ Тәгалә кушканнарны үтәүләре буенча ди. Ягъни Курайш хатыннары әйе, аларның фазиләтләре зур, ләкин Аллаһ Тәгаләгә буйсыну буенча, Аллаһ Тәгаләнең китабына ышануның ныклыгы буенча һәм дә үтәүләре буенча ансарларның, ягъни Мәдинә хатыннарыннан да яхшырак хатыннарны күрмәдем ди. Шушы аят иңгәннән соң, Нур сүрәсенең 31 аяты ди, ансарлар кайтып аларны үзләренең хатыннарына, кызларына, кыз туганнарына сөйләделәр. Һәм шуннан соң ди икенче көнне аларның берсе дә калмады ди ул хатыннарның, мәгәр барсы да ди үзләренең бөркәнчекләрен, аларның кара бөркәнчек булган, җилфердәп йөри торган, бик киң, бик зур, өстерәлеп йөри торган. Шуларны кисеп алдылар ди аскы якларыннан һәм шуларны башларына урадылар, күкрәкләре өстенә каплап ди. Хәтта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм артында ди алар намазга җыелгач, аларның баш түбәләрендә кара каргалар җыелган кебек күренде ди. Шуның кебек Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм артына тезелеп бастылар ди, ягъни намазда. Һәм шушы инде күрсәтә аларның, ягъни Гайшә анабыз әйтә, берсе дә калмады ди, бөтенесе дә шулай иттереп эшләделәр ди, үзләренең киемнәрен җыртып, шушы теге артык киң киемнәрен, бөркәнчекләрен, шуны башларына, иңсәләренә урап ди, кап-кара төстә карга, өсләренә каргалар утырган кебек хәлдә килделәр ди. Һәм Гайшә анабыз әйтә инде, шуңа күрә ди, алардан да Аллаһ Тәгалә китабына ныклырак ышанган, Аллаһ Тәгалә кушканнарны ныграк үтәүчеләрне күрмәдем ди. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм шулай ук инде шушы аятлар иңгәннән соң бер тапкыр мәчеттән чыкканда инде күрде, мәчет ишегеннән хатыннар да, ирләр дә бергә чыкканнарын, ягъни мәчет ишегеннән чыккач инде бергә чыкканнарын, буталганнарын күрде. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте: Артка калыгыз дип хатыннарга әйтте инде. Мәчеттән чыкканда артка калыгыз, сезнең өчен ди юлның уртасы түгел, ә юлның читләре генә дигән. Һәм инде шуннан соң сахаба хатыннар инде юлларның читләреннән йөриләр иде, стеналарга ышкылып, киемнәре ышкылып бетә иде дип инде шушындый Абу Даудта китерелә хәдис. Алар инде, ягъни хатын-кызлар юл уртасыннан йөрмәскә тиеш, исле майлар сөртмәскә тиеш урамга чыкканда, бәлки аларның бөтен бу бизәкләре, зиннәтләре үзләренең ирләре өчен бөтен тәндә булган һәм шулай ук инде үзләренең шушы мәхрәм булган туганнары ирләр арасында ул аны күрсәтергә ярый һәм ире янында тиеш инде. Аның бөтен шушы бизәнүләре, бизәкләре, хушбуй сөртү булсын, муенса тагу, беләзек тагу булсын, башкалары, бөтенесе дә ире өчен булырга тиеш. Башка әйбер түгел. Шуңа күрә дә хатын-кыз урамга чыкканда түгел, бизәкләрен тагырга, ә киресенчә ире кайтканда бизәкләрен өйдә тагып утырырга тиеш. Нинди генә бизәкләре булса да, ул ире өчен һәм шулай ук инде үзенең өйдә булган ир-ат туганнары, малайлары, оныклары өчен. Әмма урамга чыкканда инде ул бөтен җирен дә капларга тиеш. Каплап булмый торган җиреннән башка дигән, ягъни йөзләре һәм кул чукларыннан башка. Һәм шулай ук инде безнең Хәнәфи мәзһәбендә аяк чукларыннан башка. Аяк чуклары тубыкларга ашык сөягенә хәтле һәм дә куллары беләзекләргә хәтле һәм дә инде йөзе гаурәт саналмый, башка кешеләр алдында да ул аны ачык тота ала. Шулай ук инде онытмаска кирәк, мөселман хатын-кызлары кызларына мөселман түгел хатын-кызлар алдында шулай ук инде гаурәт җирләрен күрсәтү ярамый, йөзләре, кул чуклары һәм аяк чукларыннан башка. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бу аятта әйтә: "Ва нисаихинна" һәм аларның хатыннарыннан башка ди. Ягъни мөселман хатыннарыннан башкалар алдында ул зиннәтләрен күрсәтмәскә тиеш ди. Һәм Аллаһ Тәгалә шулай ук Коръәндә әйтә инде: "Ку анфусакум ва ахликум нара ва кудухан нас вал хиҗара" Саклагыз үзегезне һәм гаиләләрегезне, ягъни хатыннарыгызны һәм балаларыгызны җәһәннәм утыннан, ул җәһәннәм утының утыны булыр кешеләр һәм ташлар дигән, ягъни иң беренче кешеләр дигән. Шуңа күрә дә ир-атлар өстендә сезнең өстә хатын-кызларны саклау җәһәннәм утыннан һәм инде шушы кием мәсьәләләрендә дә, киенү мәсьәләләрендә, зиннәт мәсьәләләрендә дә шушы әйберләрне аңлату ирләр өстендә кайтып хатыннарына мулла хәзрәт барып чит хатыннарга аңлатып йөрергә тиеш түгел. Ул инде шушы хөтбәдә сөйли, вәгазьләрдә сөйли, ә сез инде кайтып үзегезнең Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм вакытындагы кебек сахабәләр ничек кайтып үзләренең хатыннарына ди, кызларына, кыз туганнарына кайтып шушыны укыдылар һәм алар инде шушы Аллаһ Тәгаләнең әмренә буйсынып, шулай иттереп киенеп чыктылар, бөтен җирләрен яшереп ди. Шушындый рәвештә булырга тиеш һәм инде Аллаһ Тәгалә бу турыда барыбыздан да, бездән дә, сездән дә сораячак. Инде Аллаһ Тәгалә барчаларыбызның да тәкъва булуларын насыйп кылсын. Аллаһ Тәгалә кушканны үтәүчеләрдән үзебез һәм гаиләләребез һәм дә инде Аллаһ Тәгалә үзебезне, хатыннарыбызны, балаларыбызны бу дөньяда, ахирәттә үзенең рәхмәтләренә ирештереп, үзе кушканнарны үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәүче булуларын барчаларыбызга да насыйп кылса иде. عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات وذكر الحكيم إنه هو السميع العليم الغفور الرحيم المجيب الدعاء وتوبوا إلى الله أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.